Мөхтәрәм, газиз дин кардәшләрем, милләттәшләрем, ватандашларым, абыйларым, әлхәмдүлиллә, Аллаһның рәхмәте, без сезнең белән адәм балалары төрле сыйфатларга бай. Һәрберебез үзенә күрә үзенчәлекле. Һәм җәмәгать әлеге булган сыйфатлар белән үзенчәлекләр белән дөрес куллана белергә дә кирәк. Кыскача әйткәндә, җәмәгать, әлеге сыйфатлар безне я җәннәткә илтә, яисә киресенчә җәһәннәмгә сөйри. Аллам сакласын. Һәм шуңа күрә, кардәшләрем, сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям ниндидер яман сыйфатлардан һәр даим Аллаһ Раббыбызга сыйына торган булган һәм шундыйрак дуга кылган: Я Раббым, мине төрле көчсезлектән, ялкаулыктан, риялыктан, төрле авырулардан, ширләрдән саклый күрсәң иде дип, һәм башкасыннан. Һәм беләбез, киресенчә, сөекле пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям шулай дуга кылган, үзенә хәерле сыйфатлар сорап. Мәсәлән, ислам динендә ныклыкны сораган. Теле бары яхшылыкны гына сөйләвен сораган. Күңеле тыныч булуны сораган. Аш булмауны сораган. Һәм башкасы. Әлхәмдүлиллә. Һәм күрәбез, кардәшләрем, димәк, мөселман кешесе үзенә изге, яхшы сыйфатлар сорап дуга кылырга тиеш. Һәм ниндидер яман, явыз сыйфатларыдан Аллаһ Раббысына сыйынырга тиеш. Моңа безгә сөекле пәйгамбәребез мисал. Әлхәмдүлиллә. Һәм кардәшләрем, бүгенге вәгаземдә кыскача гына һәрберебездә булган бер яман сыйфат турында сөйләп китәсем килә. Һәрберебездә бар. Ул сыйфат ачулану сыйфаты. Кайсы бер диалектларда, халыкларда ачулы кешене җинләнгән дә диләр. Әйе, чынлап та, җәмәгать. Ачулы кеше ул Аллаһ ләгънәт кылган шайтанның тәэсирендә була. Һәм шайтан өчен бу бик тә яхшы уенчык. Андый кеше белән шайтан бик рәхәтләнеп куллана ала. Бик яхшы итертеп уйный. Һәм шайтан тели дә кешенең ачу чыкканын, ачулы булуын. Нәрсәдән, ни сәбәплесең, җәмәгать, ачу килеп чыга? Иң әүвәл, җәмәгать, ул йөрәктәге булган бер ширне онытмау сәбәпле. Йөрәктәге ширне онытмау сәбәпле. Яки кемнедер сөймәү сәбәпле. Яки кемгәдер хөсетлек хисе белән карау сәбәпле. Тәкәбберлек хисе белән карау сәбәпле һәм башкасы. Яки үзеңне үтә нак ярату, соклану. Син менә маладес, а башкалар маладес түгелләр. Һәм шул сәбәпле кешедә ачу хисе турга мөмкин, җәмәгать. Һәм әгәр дә без, җәмәгать, хадисләргә, сирларга да игътибар бирсәк, ни кадәр кеше
шушы ачулану сыйфаты сәбәпле үзен начар халәткә илтте. Кемдер ачулану сәбәпле сугышып киткән. Кемдер ачулану сәбәпле хатынына талак биргән. Һәм иң куркынычы кемдер ачулы вакытында küfürгә, küfürлеккә илткән сүзләр әйткән, субханалла. Аллам сакласын. Һәм хадисләрдән дә күрәбез, җәмәгать сирга мөрәҗәгать итсәк, анда ничек ике кеше арасында шулай ачу килеп чыккан да, берсе балта белән ачуыннан китереп суккан, тигесе шундук үлгән. Шулай беләбез, Билал белән Абу Зар радиллаһу анһума арасында аңламаучылык килеп чыккач, аларның ызгыш-мызгыш килеп чыкканнарын. Шулай беләбез, Айша радиллаһу анха Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең иң яраткан хатыны ачуы чыгып, табаны ватканын. Җәмәгать, бу иң хәерле кавым. Кайсысы динне дә, кайсысы Аллаһ Раббыбызны да камил рәвештә яраткан кавым. Аларда да әлеге сыйфат булган. Әмма алар әлеге сыйфат өстендә эшләргә тырышкан. Әлеге сыйфатны басырга тырышкан. Әлхәмдүлилләһ. Һәм юка гына бер мәлне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына бер кеше килеп сораган: "Я Расулулла, бирче миңа вәгазь, бирче миңа киңәш." Нәрсә дигән Расулыбыз? Ла тагзаб. Ачуланма дигән. Теге кеше моңа разый булмаган. Бирче миңа вәгазь дигән. Ла тагзаб. Ачуланма дигән. Юк, я Расулулла, бирче миңа киңәш дигән өченче тапкыр. Ачуланма дигән. Күрәбез, җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм 3 тапкыр кабатлап әйткән. Менә шушы бер сүздә генә ни кадәр хикмәт. Ачуланма. Ни кадәр хикмәт, җәмәгать. Пәйгамбәребез хикмәт иясе, әлхәмдүлилләһ. Һәм шуңа күрә, җәмәгать, ачуны тота белү ул, җәмәгать, тәкъвалы мөселманнарның сыйфаты. Ачулы вакытында үзеңне тыя белү ул көчле булу сыйфаты, җәмәгать. Юкка гына бер хадистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтеп калдырган, көчле булу ул көрәштә кемнедер җиңү түгел, юк. Көчле кеше ачулы вакытында үзенең ачуын тыя белгән кеше. Менә, җәмәгать, көчле кеше кем ул? Әлхәмдүлилләһ. Без сезнең белән тырышырга тиеш менә шушында мастер спорты булырга. Кимендә КМСниклар. Но мастер спорты булса бик тә яхшы. Менә кайда без көчле булырга тиеш. Ачуны тыя белүдә. Менә үзебезгә шундый максат куйык. Тырышыйк. Шушы сыйфат өстендә эшләргә, кардәшләрем. Һәм әйтеп китергә кирәк, җәмәгать, әгәр дә шушы ачу килеп чыкса, ачуланып китсәк, ни эшләргә соң? Әлхәмдүлилләһ. Әлхәмдүлилләһ, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтеп калдырды, өйрәтеп калдырды чаралар. Кайсыларын башкарсак, иншалла, ачу сыйфатын үзебездә басабыз, иншалла. Беренчесе дуа кылу. Дуа, җәмәгать. Көчле хадистә килгәнчә, әгәр дә ачуң чыкса, "А'узу биллаһи минәш шәйтанир раҗим" дигән. Сыйнам Аллаһка ләгънәт кылынган шайтанның явызлыгыннан.
дип тәрҗемә ителә. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Ашуыңны чыгардылар икән, ничектер сине кимсеттеләр икән, әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим дип әйт. Ягъни дуа кыл, сыен Аллаһка. Икенче, әгәр дә ашуың чыккан вакытта син аягыңда басып торган идең икән, Пәйгамбәрбез әйткән, утыр. Әгәр дә утырып та ашуың туктамаса, басылмаса, ят дигән. Ят. Һәм айрыша кайбер никахларда да әйтергә туры килә, хатыннар ир белән хатынга насихат биргәндә, менә гаиләдә ачуланушы килеп чыкса нишләргә? Һәм менә шу хадисне китерәсең бит. Ашуың чыкты икән басып торган вакытта утырыгыз, хатын белән иргә әйтәм бит. Әгәр дә утырып та ашуыгыз чыкмаса, ятыгыз. Ир белән хатын ятса, соң бит ашу сразу басыла, шулай бит инде җәмәгать. Алхамдулилла. Менә шундый бер хикмәтле, машалла насихат җәмәгать. Истә тотыгыз. Хатыныгыз белән ашу килеп чыкса, утырыгыз, утырып бетмәсә, ятыгыз. Алхамдулилла, ятып, иншалла басалар. Бер-берегезне яратышып, бераз гына уйнап, күрешеп, иншалла. Алхамдулилла. Һәм өченче җәмәгать сыйфат, өченче чара ул да булса нәрсә? Әлбәттә ки тәһарәт алу җәмәгать. Тәһарәт алу. Тәһарәт ул ашуны сүндерә. Ашуны баса иншалла. Һәм башкасы кардәшләрем. Алхамдулилла. Бер кыска гына кыйса сөйләп узасым килә, кардәшләрем. Бер атаның малае булган. Кайсысы көне-төн ашуланып йөргән. Кешеләргә ашуын чыгарып йөргән, күрсәтеп йөргән. Һәм бу, машалла, хикмәтле ата бер мәлне улын чакырган да әйткән, улым дигән. Һәр вакыт ашуың чыккан саен, әнә теге бүрәнәгә кадак как дигән. Һәм беренче көннәрне шушы бүрәнәдә дистәләгән кадак кагылган. Дистәләгән, анда 10-нан артык, 20-дән артык кадак каккан бу малай. Икенче көнне дә шулай, өченче көнне дә бер атна узган, кадак әзәйгән. 2 атна узган, гомумән какмый башлаган, тынычланган. Һәм бу бит инде шатлыгыннан, менә ашуымны тыйырга өйрәндем дип шатлыгыннан атасы янына килгән, күрсәтергә, кара атам. Бүген бер кадакта какмадым дип шатланып килгән, атасы мактаган, молодец улым дигән. Бик яхшы. Менә син ашуыңны сакларга өйрәндең дигән инде. Уйлап кара, ни кадәр җиңел. Әйбит, ашуны тыйырга, сакларга кадак какканга карый. Әмма моның белән генә тәмамланмаган җәмәгать. Ата кеше малаена аннан соң әйткән, менә хәзер инде шушы каккан кадакларыңны киредән суыртып ал дигән. Һәм бу малай суыртып алган. Менә күрәсеңме дигән. Кадактан эзләр калган. Менә синең дә шулай ук кешегә ачулы сәбәпле рәнҗетелү сүз әйтсәңме, яки кулыңны күтәргән булсаңмы, аларының да күңелләрендә менә шундый кадактан калган эз кебек синең ачуыңнан эз кала дигән. Субханалла. Шунлап та шулай җәмәгать. Әйе, безне бәлки кеше туганыбыз гафу итәр, әмма күңелендә әлеге ачудан барыбер эз сакланып кала ул җәмәгать. Һәм кайбер вакыт ул үлгәнчегә кадәр истә кала, субханалла. Шуңа күрә без үзебездә әлеге ачу сыйфатын баса белергә тырышырга кирәк җәмәгать. Үзебезнең күңелләребезне һәр вакыт тәрбияләп, әхлакларыбызны ныгытып, тәкәбберлек хисеннән, хөсетлектән, явызлыклардан, яман сыйфатлардан Аллаһ Раббыбызга сыйынырга тиешбез, кардәшләрем. Һәм инде ахырдан, әлбәттә ки, шушы дөньяда, шушы җир шарында иң хәерле булган, иң яхшы булган, иң камил булган сүзләр белән тәмамласак, бик тә хәерле булыр. Ул да булса, Аллаһ Раббыбызның әйткән сүзләре. Аллаһ Раббыбыз Куръани Кәримендә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим.
وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ деген. Аллаһ Раббыбыз әйткән, һәм ашыгыгыз изге гамәлләргә. Шул сәбәпле Аллаһның ярлыкавы булыр сезләргә. Вә ашыгыгыз мәңгелек җәннәтләргә дигән Аллаһ Раббыбыз. Ардуһас самавату вал ард дигән. Кайсысы ул җәннәтнең киңлеге җир вә күкләр кебектер дигән. Субханаллах. Уиддат лил муттақин ди Аллаһ Раббыбыз. Әзерләнде ул җәннәтләр Аллаһтан куркып, харамнардан сакланган кешеләргә. Аллазина юнфикуна фис-сара вад-дарра дигән Аллаһ Раббыбыз. Кайсылары шатлыкта да вә кайгыда да малларын сарыф итүчеләргә. Һәм игътибар менә шушы аяткә. Вал-казиминал гайз ди. Һәм ашуларын тыючыларга. Вал-гафилина анин-нас. Һәм кешеләрне гафу итүчеләргә. Валлаху юхиббул мухсинин. Чынлап та Аллаһ изгелек кылучы кешеләрне ярата дигән. Әлхәмдүлиллаһ. Шуңа күрә, кадерле газиз дин кардәшләрем, Аллаһ Раббыбыз насип кылсын аның мәгъфиратына ирешергә, аның мәңгелек җәннәтенә ирешергә әлеге сыйфатларыбызны үзебездә булдырып, менә шушы аятта әйтелгәнчә. Һәм дә инде һәр даим үзебез өчен, туганнарыбыз өчен, якыннарыбыз өчен дугада булырга, яман сыйфатлардан, явыз сыйфатлардан, һәм дә инде үзебезгә яхшы сыйфатларны Аллаһ Раббыбыз сорарга, һәм дә инде булдырырга насип кылсын. Субханак Аллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирук ва атубу илейхи, иннаху сами'уд дуа. Мы работаем для вас. Поддержи наш проект. Не забудь поставить лайк этому видео, подписаться на канал и включить уведомления.